إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما أما بعد برشا مقتو حمد سنالار بزني يقتن برقلب برشا نعمتلارن берип турушу шушы галамнар белән идарә итеп турушу Аллах Субхану ва Тааляның бер үзенә генә тиешле. Һәм шулай ук шушы җәннәт юлын күрсәтүче, халал белән харамны безгә өйрәтеп калдырган сөекле Пәйгамбер саллаллаһу аның әһле бәйтенә, аңа ияргән сахабаларга барчаларына да салават шәрифләр барып ирешсә иде. Һәм менә әлхәмдүлилләһ, Аллах Субхану ва Тааля үзенең хикмәте белән кешеләр төрле гыйбадәтләрне кайсы айда ничек кылыр өчен һәм үзләренең тормышларын җайга салсыннар өчен шушы елны 12 айга бүлде. Һәм чынлап та бу кешеләр өчен, адәм балалары өчен бик зур уңайлык. Кайсы айда нинди гыйбадәт кыласын, кайсы айда нинди ураза тутасын, кайсы айда нәрсә эшләргә кирәклеген белер өчен шушы айларга бүлү адәм баласының күп кенә эшен җиңеләйтә. Һәм менә әле күптән түгел генә бездә хиҗри ел тәмамланып, яңа Мухаррам айы башланды. Моны инде кызганыч күп кенә мусульманнар белми, чөнки без шушы милади календар белән инде яшәгәч, без үзебезнең мусульманнарның хиҗри календарында андагы айларны да белеп бетермибез. Бу бик зур кимчелек. Балаларыбыз түгел әле, үзебез дә белмибез. Кемдер Мухаррам дисән, кеше исеме диергә мөмкин. Мухаррам айы шушы хиҗри елның иң беренче елның башлана торган ай икәнен дә белми. Бик зур кимчелек. Һәм менә бу хиҗри айларның да кайбер айлары башка айлардан өстенрәк, фазилатлырак, кайбер айларда ураза тоту хуплана, кайбер айларда изгелек кылу тагын да әҗерен арттыра. Шуңа да менә бу айларны белү, аның фазилатын, өстенлеген өйрәнү мусульман кешесенең бер бурычы да булып тора. Һәм Аллаһ Субхану ва Тааля менә Коръәндә дә әйтә: «Инна иддата шухури индаллаһи 12 шәһран фи китабиллаһи яума халакас-самавати вал-арда минһу 4 хурум залика динул каййим». Дөрестлектә дә Аллаһ Субхану ва Тааля дә Аллаһ хузурында булган айлар санын 12 итеп билгеләде ди. Ягъни күкләрне һәм җирне бар кылган Раббыбыз шушы кешегә яшәр өчен, тормышын графикка салыр өчен, аңа уңайлык тудырсын өчен 12 ай итеп билгеләде ди. Шуларның 4-се дә харам айлары. Шушы 4 айда инде тагын да тыела гынахлар кылу, кан кыю һәм башка төрле зулымлыклар кылу. 4 ай. Сугыш башларга да ярамый, кан кыйырга да ярамый, зулымлык кылырга да ярамый, һәм булдыралганча гынахлардан да тыелырга кирәк шушы 4 айдан. Һәм менә шушы 12 айның да Зулхиҗҗа айы бетеп, шушы хаҗ кылынганнан соң яңа ай, яңа елга керәбез. Менә бу елда инде 1445 елга кирдек. Хиҗри календар буенча Пәйгамбер саллаллаһу менә шушы Мәдинәгә күченгәннән соң безнең санала башлады хиҗри календар, хиҗри еллар.
Һәм ул менә 1445 ел. Пәйгамбер саллаллаһу алейһи ва саллям хиҗрәт кылганнан соң инде ничә 1445 ел үткән. 14 гасырдан артык. Һәм шушы Мухаррам айының тагын бер үзенчәлеге бар. Ел башлау гына түгел, әле менә әйтеп китергә кирәк, һәр кеше ел үткәннән соң үзенә анализ ясарга тиеш үзенең тормышына, үткәненә. Ничек үткәргән ул шушы елны? Аның мизанда булган, үлчәве авыр булганмы, изгелекләр хәерле, яхшы файдалы гамәлләрме белән, яки инде гынаһ ягы күбрәк булып, көнчелек белән, хисетлек белән, тәкәббүрлек белән, урлау, талаш, нәфрәт белән тулганмы? Шуларга анализ ясап, уйланып, ул тормышы турында, киләчәге турында фикер йөртергә тиеш. Бәлки инде киләсе 1446 елга мин кермәм инде. Нинди рәвештә Аллаһ хузурына күчәм? Эшләгән изгелекләрем күпме? Күп булса да алар ихлас Аллаһ өчен кылындымы, яки кешеләр мактасын өчен, кешеләр хупласын өчен, кешеләр күтәрсен өчен дип кенә эшләндеме? Гомумән изгелектә юк, ихласлыкта юк икән инде. Димәк инде бу бик зур югалтуда булабыз, бик зур хәзрәткә барабыз. Димәк әле үлем кытылу булмаячак безгә. Кемдер уйлый, проблемага юлыга икән, аның бер юлы бар, үзеңә кул салу, шуның белән проблеманы шишәсен. Юк. Үлеп проблемадан кытылып булмый. Үз-үзеңә кул салу, ул яңа зур проблемага юлыгу. Шуңа да кешегә җиткергә кирәк, үлем әле ул кытылу түгел. Үлемнән соң яңа тормыш башлана. Шуңа да кеше үлем турында уйланып, анализ ясап, тормышын яхшырайтырга тиеш. Бездә инде бер гырыф-гадәт тиемме, бер шундый уйдырма бар, хурафат, үлем турында сөйләшергә ярамый. Үлем турында сөйләшсәң, үлемне якын айтасың дип. Бу мусульман кешесеннән чыга торган сүз түгел. Чөнки мусульман кешесе белә, Аллаһы Тәгалә аның гомерен язган. Лаһул Махфузда 50 мең ел элек инде язып куйган. Кашан туа, ничә гомер кичерә, кая үлә, күпме ризык ашый, бөтенесен, бәхетле буламы, бәхетсез буламы, бөтенесен язып куйган. Ислам динендә киресенчә вакыт белән үлемне искә төшереп тору хуплана гына. Чөнки кеше үлемне истә тота икән, аның урлыйсы да килми, аның гайбәт сөйлисе дә килми, аның көнләшәсе дә килми, аның тәкәббүрләнәсе дә килми. Чөнки ул белә, мондагы бу дөнья ул бөтен нәрсә монда кала. Тием белән китә изгелеген яки начарлыгын. Шуңа күрә ул начарлык кылудан да саклана, һәм изгелек кылырга да катырак тырыша башлый. Чөнки ул белә, мин китәчәкмен дип. Шуңа күрә менә бу ел бетүдә безгә әзрәк кенә уйландырырга тиеш, анализ ясарга тиеш без тормышыбызга. Ничек яшим мин, дөрес яшимме мин? Үземнең нәфескә генә табынмыйммы? Аллаһы Тәгалә чакырган сүзләргә дә иярәмме? Үтәргә тырышаммы дип. Һәм менә безнең ел бетеп, ел башланамы, нинди генә айга керәбезме? Һәр берсе дә бәйләнә, ниндидер булса, Аллаһны зурлап, данлау гыйбадат белән. Һәм Мухаррам айы да шундый гыйбадат белән башланып китә торган айларның берсе. Чөнки Пәйгамбер саллаллаһу алейһи ва саллям әйтте, Муслим җыентыгында килә торган хадистә, "Афдалус сиям" иң хәерле уразады, иң фазилатлы, иң үстен уразады бәгъдә Рамазан, Рамазан айыннан соң тыш. Ягъни Рамазан айыннан соң. Чөнки һичшиксез ураза тота торган иң хәерле ай Рамазан айы белән бер кемдә инде бәхәсләшә алмый. Әмма ди Рамазаннан калады, Шәһруллаһил Мухаррам ди. Рамазаннан тыш ураза тотырга иң хәерле ай ди Мухаррам айы ди. Бу ел башланып китте Мухаррам айы, һәм ул башланырга тиеш нәрсә гыйбадат белән. Һәм иң хәерлесе нәрсә ураза ди. Шуңа күрә без бу айда күбрәк эшләргә тиешбез, үҗәтлек тик, тырышлык кылырга тиешбез шушы гыйбадатта, уразада. Афдалус салати бa'da фарида салатул лейлди. Хадисында дәвам итеп китә инде, фарыз намазыннан соң иң хәерле намаз төнге намаз ди. Менә Рамазан аеннан соң калатыш иң хәерле ураза тоту ул
Muharram ayыды. Һәм шулай ук әле тагын да элек фарыз булган бер ураза бар Мухаррам айында. Рамазан айында ураза тоту фарыз булганчы, Мухаррам айында bir көн бар, ураза тоту фарыз булган, ул да Ашура көне. Ягъни шушы Ашир 10 дигән сүзне аңлата бит. Ашара араб телендә 10. Мухаррам айының 10-нчы көнендә, 10-нчы числосында диек инде шушы Ашура көне була. Һәм Ашура көнендә ураза тоту тагын да хуплана. Элек әле ул Рамазан айы фарыз булганчы, фарыз да булган. Рамазан айы инде фарызлыгы иңгәч, ул инде нәфил уразага гына калган. Тели икән тота, теләми икән тотмый. Һәм Пәйгамбер саллаллаһу алейһи ва саллямнан сорагач, менә нинди фазиләткә иясен ул дип, шушы Ашура көнендә ураза тоту. Ягъни Мухаррам айының 10-нчы числосында. Пәйгамбер саллаллаһу алейһи ва саллям әйтте: "Сауму Ашура юкаффиру сана мадияди." Шушы Ашура көнендә бер көн ураза тотабыз икән, үткән елдагы гынахларны ярлыклауга бер сәбәп була ди. Ягъни чистарын урыга. Моның хикмәте нидән соң? Нишләп шушы көндә ураза тотыла? Пәйгамбер саллаллаһу алейһи ва саллям Мәдинәгә күченгәч, Мәдинәдә бит иң күпчеле яһүдләр була ул вакытта. Яһүдләр идарә итә, яһүдләр яши, һәм алар шушы көнне ураза тота торган булганнар. Һәм Пәйгамбер саллаллаһу алейһи ва саллям сорый: "Ни өчен соң сез ураза тотасыз?" ди. Бу көнне ди Муса пәйгамбәрне ди Аллаһы Тәгалә ди Фиръаун һәм аның гаскәрләреннән коткарды ди. Ягъни беләбез, Аллаһ субхана ва тәгалә Фиръаунны һәм аның гаскәрен нәрсә йотты? Диңгез йотты, шулай бит? Су басты. Һәм шуңа шөкер йөзеннән ди Аллаһы Тәгаләгә рәхмәтебезне белдертеп ди, шушы Муса пәйгамбәрне коткарган өчен ди, аңа иярүчеләрне ди без рәхмәт йөзеннән шушы көнне ди ураза тотабыз ди. Ягъни шушы Аллаһы Тәгалә Фиръаунның мәкерлегеннән, аның гаскәреннән саклаган өчен ди, шушы көнне biz рәхмәт йөзеннән ураза тотабыз. Һәм Пәйгамбер саллаллаһу алейһи ва саллям нәрсә ди? Biz ди лаеклырак, хаклырак ди Муса пәйгамбәргә ди, иярүгә ди, аны тануга ди, һәм Аллаһы Тәгаләгә шөкр итүгә ди. Biz дә бу көнне инде ураза тотабыз ди. Әмма нәрсә аларга хилафлык кылу йөзеннән, аларга ошамаска Пәйгамбер саллаллаһу алейһи ва саллям инде шушы көнгә тагын бер көнне өстәргә кушты. Нәрсә диде Муслим җентында килә торган хәдистә? حين صام رسول الله صلى الله عليه وسلم يوم عاشوراء وأمر بصيامه قالوا يا رسول الله إنه يوم تعظمه يهود والنصارى. Пәйгамбер саллаллаһу алейһи ва саллям шушы Ашура көнендә ураза тотуны әмер итә башлагач сахабаларга, сахабалар әйттеләр: "Бу көнне ди насаралар һәм яһүдләр бу көнне олуглыйлар ди, зур дәрәҗәгә күтәрәләр ди." Ягъни без дә аларга ышарга тырышмыйбызмы соң ди. Һәм Пәйгамбер саллаллаһу алейһи ва саллям әйтә, нәрсә ди? "Фақала Расулуллаһ فإذا كان عام مقبل دي أجر ده بس يكنشي يلغى قلمي كان دي إن شاء الله صمنا يوم التاسع دي من توغزن شك إن ده تتشق من دي ألرغا أشامس شن شو كورا حب كورنا عاشوراء كنن توغزك إن ده ورازة تترغى Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem eğer de kilesi yılga kalsam da kilesi yılını karşı alsak da min 9'da uraza tuturayım da. Yani Muharram ayının 9'u hem de 10'sı. Şuna göre alimler ayta hub görene 9'u hem 10'sı Aşura'nı tuturga. Әлі ол бұйылға бигрәкте туры келе 28 июль Жумға күніне туры келе. Біз біләбіз Жумға күнінде айырым инде ураза турга айырамый. Шулай бит. Һәм шуңа да инде хайырлырак безгә менә четверг көнне ди 27-се була инде июльнең һәм шимбә көн 2 көн ураза тотсак. Шушы 2 көн ураза тотып, беренчедән Пәйгамбер саллаллаһу алейһи хәдисен үтибез. Икенче елга калсам 9-ы тотар идем дигән. Өметләнгән шушы көнне ураза тотырга. Һәм икенчедән инде гынахларыбызны арынуга, гынахларыбыздан пакланырга, кутылуга бер сәбәп кылган булабыз. Шуңа күрә менә бу хәдисләр белән инде гамәл кылып, шушы көннәребезне уразада үткәрсәк бик хәерле булачак. Чөнки әле
2-нче елга калабызмы, яшибезме, бер Аллаһ белә. Шулай бит, бүгенге көндә инде элеккегечә пенсияга чыккач, ураза тормыйм, пенсияга чыккач намаз укырмын дип яшәп булмый. Бүгенге көндә картлар белән бер рәттә яшьләр дә кырыла. Инде олы яшьтә икән инде, монсы инде билгеле бер аяк белән без тегендә инде. Монда инде күбрәк әзрәк дөньяны читкә куеп, күбрәк без Аллаһ белән очрашуга әзерләнә башларга тиешбез. Чөнки бер Аллаһ белә күпме калган. Шуңа күрә бу вакытлыча дөньяны күңелгә кертеп, аңа табынып яшәүдән әзрәк кенә читләшергә кирәк. Киресенчә Аллаһка гыйбадәт кылуны арттыру, шушы намазларыбызны, уразаларыбызны, зикр тәсбихләребезне, садакаларыбызны арттыру кирәк. Чөнки белмибез, бүгенге көндә иртәгә нәрсә буласын. Анда баргач кире кайтып булмаячак. Аллаһ Тәгалә Коръәндә дә әйтә, Адәм балалары да үлгәннән соң ялварлар, "Эй Раббым, кире кайтарсаң иде. Кире кайтарсаң иде ди, без сиңа иман китереп изгилек кылыр идек" дип. Әмма юк ди, кире кайту булмас ди. Шуңа күрә әле калпләребез, йөрәкләребез тибә икән, җаныбыз тәнебездән чыкмаган икән, һәм ишетәбез икән, менә шушындый нинди изгилекләр кылып була Аллаһ Тәгалә аятларыннан, хәдисләреннән ябышып, тырышып. Уразасында, намазында, садакасында, зикр тәсбихендә, Коръәнендә. Бу һич шиксез яшьләребезгә дә кагыла. Чөнки менә безнең бер шундый кимчелек бар. Кеше исән чагында ул аны кайгыртмый нишләптер. Әти-әнисе булсынмы, туганы булсынмы, дусты, күршесе булсынмы, намазга да бастырасы килми ул аны, нәсихәт тә кылмый ул аны, вәгазьләми дә, иманга да чакырмый. Гомумән кызыксынмый аның тормышы бу. Ә менә шушы туганы яки әти-әнисе берәр якын дусты үлеп китә икән, инде нишли башлый, ничек кенә моңа хәерлек эшләп була икән дип. Бу әлхәмдүлилләh бик яхшы фикер, бик яхшы ярдәм. Әмма инде соң күпмәгәнә тырышсаң да, ул исән вакытта кыла алган изгилекне без биреп бетерә алмыйбыз бер ничектә. Яшьләргә кирәк, кешебездән килгәнчә аның исеменнән садака бирү, курбан шалдыру, хаҗ гомрә кылу, әмма кайгыртырга кирәк исән вакытта туганнарыбызны, әти-әниләребезне, дусларыбызны, аларны иманга тартырга, намазга бастырырга, дуа, зикр, тәсбихләрне әйтергә өйрәтергә. Үлгәч инде соңарабыз. Шуңа күрә уяу булыйк, шушы вакытлыча дөнья белән алдаланмыйк. Ул алдаучан, кызыктыра, ялтырый, тотып карап буланы, ашап була, нәрсә әҗер савапны. Тотып карап та алмый, ашап тамакны да туйдырмыймы? Нәрсәгә ул? Әмма шул нәрсәгә дигән нәрсә кабергә кирип яткач тәмле ризыктан да, акчадан да, ниндидер дәрәҗәләрдән дә кадерлерәк булачак. Әмма анда банкта булмаячак, кредитта алып булмаячак, дустан да алып торып булмаячак. Бер үзебез калабыз, үзебезнең күңел белән һәм изгилекләр белән. Изгилекләр дә күп булырга мөмкин, әмма күңел пычрак булса, анда хөсетлек, анда көнчелек, анда тәкәбберлек, анда башка төрле бузыклыклар бу изгилекләрне дә юкка чыгарырга мөмкин. Шуңа күрә күңелне дә чистартырга кирәк. Изгилекләребезне дә төзәтергә, тәртипкә салырга һәм күбәйтергә кирәк. Шуңа күрә менә бу яңа 1445 елга бастык икән, элекеге 1444 елга анализ ясап, киләчәкне уйлый. Бик күп кешеләр булды бит. Яшьләр дә менә 30 яшендә инфаркт, инсульт бу дөньядан китте. Күптән түгел генә әле бер 21 яшьлек таныш малайны узаттык, онкология белән 21 яшь. Үлде, китте, менә ярты ел эчендә китте дә. Ярый, намаз ахли, әлхәмдүлилләh. Намаз ахли булгач, иманда булгач, әлхәмдүлилләh, шатланабыз. Әмма бит күпме китә,
imanda bulmuşu, dinden kılıp yürüşüler, namaz okumauşular, urazа tutmauşular. Bu bitini kaygı, hasret. Әле атеист булса, гомма инкар итсә, моның өчен бит садака да биреп булмый, хаҗ да кылып булмый, башка төрле гамәлләр дә кылып булмый. Бар бит арабызда диннән килүчеләр дә, мыскыл итүчеләр дә, гомма инкар итүчеләр дә. Бик аяныч. Шуңа күрә уйланып, тормышыбызга анализ ясап, Аллаһ Субханаһу ва Тааля барчабызга да инде тәүфик, һидаят бирсен. Шушы Мухаррам айында инде гыйбадәттә булдырылганча уразалар тотып, бигрәк тә 9-ы, 10-ы Мухаррам айының, ягъни 27-се, 28-се уразада үткәрергә насыйп итсен, кемнең инде сәламәтлеге, мөмкинчелек бирә инде, әмма кемнең мөмкинчелеге юк, әлхәмдүлилләh, гыйбадәт ишекләре киң. Әйткәнемчә, Куръан укып та, садақалар биреп тә, дуалар кылып та, зикрләр әйтеп тә Аллаһ Тәгаләгә якынайып була. Aqulu qawla hada wa astaghfirullah li wa lakum fastaghfiruhu innahu wal ghafurur rahim. أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن محمدا رسول أشهد أن محمدا رسول